СССРның халык артисты Азат Аббасов 1925 елда Алабуга шәһәрендә туа. 1950 елны Мәскәү дәүләт консерваториясен тәмамлый һәм шул елдан ук Татар дәүләт опера һәм балет театрында эшли башлап, 40 ел шунда хезмәт итә. Азат Аббасов лирик тенор тавышлы җырчы. Гадәттә, лирик йомшак тавыш артист өчен бик татлы, тәмле, хәтта беркадәр төчерәк җырлау куркынычын да тудыра диләр. Әмма Азат Аббасовка ул янамый. Чөнки ул үзенә кирәк булган вокал күнегүләрне оста файдаланып, тавышына нык матур яңгыраш өсти һәм үзен яңгыравыклы тавышлы, нык лирик тенор итеп таныта. Бу хәл исә аңа үзенең иҗади колачын киңәйтергә мөмкинчелек бирә. Бик лирик образлар белән беррәттән, ул зур драматик кичерешләргә бай булган образларында кыю һәм бик таләпчән һәм тапкыр иҗат итә. Аның бай репертуарында лирик образлар белән бергә драматик образлар да янәшә торалар. Ә татар спектакльләрендә опера, музыкаль комедия, музыкаль драмаларның барысында да ул төп образларны иҗат итә. Рәхмәт сезгә илнең батыр егетләре, Сау булыгыз, дуслар, инде мин китәм. Онытмагыз безнең изге эшебезне, Иртән искән җилдән хәбәрләр көтәм. Онытмагыз безнең изге эшебезне, Иртән искән җилдән хәбәрләр көтәм. Нәсел нәсәбәсендә профессиональ артист.